Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Барлық шаралар көрілді. Татарстанда бірінші тапқыр ракета қорқынышы режимі иғлан етілді. Іш сәфәрі. Татарстан мүфтиі Камил Хазрат Самигуллин Түбән Камаға келді. Хәйрия фонды ашылды. Мақсаты махсус хәрби операция ветераннары мемориалына һәм дини объектларға ярдәм итү. Татарча юмор. Татар телендә КВН бик тә яхшы тәрбия бирә аларга. Тапкырлар һәм шаяннар клубы командалары көч сынашты. Яңа чыгарылыш. Яңалыклардан соң Рамазан мизгелләре тапшыру эфирга чыга. Татарстанда бірінші тапқыр ракета қорқынышы режимі иғлан етілді. 12 сағат 6 минутта Россия ғадаттан тышқалар министрлігі рәсми қошымтасында шул хақта мәғлумат шықты. Түбән Камада жәмәғат транспорты харакаты шекленді. Ақыллы йорт системасы белән җиһазландырылган подъездлар автоматик рәвештә ачылды. Мәгариф учреждениеларында балаларны куркынычсыз урыннарга эвакуацияләделәр. Бу хакта район башлыгы Радмир Биляев үзенең социаль шелтәрендә хәбәр итте. Хәзер шәһәрдә хәл тотрыклы, барлык чикләүләр дә бетерелде. Исегезгә төшерәм, ракета куркынышы иғлан ителгән очракта гамәлләр тәртибе БПЛА һөҗүме вакытындагы кебек. Әгәр сез бина эчендә булсагыз, аскы катларга яки подвалга төшәргә кирәк. Урамда булганда иң якындагы бинага яки җир асты кишүенә кирип яшеренергә. Изге айда кадерле кунак Татарстан мөфтие Камил Хазрат Самигуллин эш сәфәре белән Түбән Камага килде. Максаты мөхтәсибәт имамнары белән җыелыш үткәрү. Әңгәмә темалары төрле: белем бирү, дини тәрбия, нәшрият, фәнни эшчәнлек. Дин кардәшләр белән очрашу ифтар мәҗлесе белән дәвам итте. Анда 500-гә якын кеше катнашты. Мөфти ураза тотуның нечкәлекләре турында сөйләде, шулай ук ватан иминлеге өчен дуа кылды. Тулырак алдагы материалда. Салих Хазрат Ибрахимов хөрмәтле кунакны сәламли. Түбән Камага эш сәфәре белән Татарстан мөфтие килгән. Камил Хазрат Самигуллин диния нәзарәтенең төп юнәлешләре һәм казанышлары турында мәгълүмат җиткерде, шулай ук мөхтәсибәт имамнарын хөрмәтләде. Камил Хазрат Самигуллин имамнарга шахадәтнамәләр, дини эшчәнлек алып бару хокукын раслаучы документ тапшырды. Очрашу барышында белем бирү, дини тәрбия, нәшрият, фәнни эшчәнлек темалары күтәрелде. Дин кардәшләр белән очрашу район башлыгы исеменнән оештырылган ифтар мәҗлесе белән дәвам итте. Анда 500-гә якын кеше катнашты. Шәһәр җитәкчеләре, депутатлар, татар зыялылары, күрше районнарыннан килүчеләр дә булды. Мөфти ураза тоту нечкәлекләре турында сөйләде, шулай ук ватан иминлеге өчен дуа кылды. Альбина Вәлиева, Александр Лихачев, НТР яңалыклары. Түбән Камада дини объектларга махсус хәрби операция ветераннары мемориалына ярдәм итү максатыннан Хәйрия фонды ачылды. Яңа оешма дини һәм мәдәни объектларны төзү, реконструкцияләү һәм төзекләндерүгә юнәлдергән проектларны финанслау өчен оештырылды. Фонд районда яшәүче барлык традицион диннәргә тигез мөнәсәбәт принцибына нигезләнә. Иганәчеләр акча күчергәндә билгеле бер объектны күрсәтергә яки гомуми максатларга күчерергә мөмкин. Тулгырак мәгълүматны экранда күрсәтелгән сайтта табарга мөмкин. Оештыручылар Түбән Каманың 60 еллык юбилее елында халыкның мондый бердәмлеге, рухи һәм тарихи мирасын саклауда аеруча кыйммәтле булуын ассызыклый. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077.
Татарча юмор бар, һәм ул үсештә. Адымнар белем бирү оешмалары арасында үткәрелгән КВН уены. Моны тагын бер кат дәлилләде. Түбән Камада республикадан җыелган 4 команда катнашты. Ярчаллы, Актаныш, Алабуга һәм безнең шәһәр данын яклаган укучылар 3 юнәлеш буенча шаянлыкта һәм тапкырлыкта көч сынаштылар. Җиңүче кем булды? Хәбәрчебез белешеп кайтты. Бу кем тагын? Без бит әле таныш түгел. Мин юмор хисе. Сәхнәдә Ярчаллының әрсезләр командасы шаян, тел байлыгына һәм юмор хисенә бай укучылар. Мәзәкләр аша көн үзәк проблемаларны яктырталар. Төркемдә 7 кеше, максатлары кыска вакыт эчендә залны көлдерү. Минемчә, шушындый татар телендә КВН бик тә яхшы тәрбия бирә аларга. Безнең балалар инде татар телендә тагын да күбрәк сөйләшәләр, уйлыйлар, чыгыш ясыйлар, үзләрен күрсәтәләр. Әниләре дә бик шат. Алар татар телендә сөйләшкәч, татар телендә эшләгәч, балалар үзләре дә шат, яңа сүзләр өйрәнәләр һәм без дә яңа әйберләр өйрәнәбез. Бик тә яхшы уен. Ярчаллы, Түбән Кама, Актаныш, Алабуга командалары адымнарның иң талантлы КВНчысы исеме өчен көрәшә. Укучылар сәламләү, разминка, музыкаль конкурс кебек 3 юнәлештә ярышалар. Барлык чыгышлар да татар телендә генә бара. Татар телендә КВН нәрсәгә булыша инде балаларга. Мин берседән үзләрен сәхнәдә тоту, туган телендә сөйләшү, туган телдә уйлау, төрле мәзәкләрне уйлап табу һәм инде безгә сәхнәдә күрсәтү. Тагын бер мөһим әйбер, әлбәттә инде бу чара КВН балаларга бер-берсе белән аралашуга булыша, төрле яңа дуслар, яңа идеялар табырга һәм минем уйлавымча бик матур, кирәкле чара дип уйлыйм. Безнең КВН уены әйдә киттек адымнарга 2нче тапкыр үткәрелә. Балаларны көндәлек проблемалар кызыксындыра һәм алар шул проблемаларны юмор аша чыгарып сәхнәдә күрсәтәләр. Көчле көндәшлек һәм югары әзерлек дәрәҗәсе жюри әгъзаларын сокландырды. Кызу бәхәсләрдән соң җиңүче итеп Актаныш командасы танылды. 2нче урында Адымнар, Түбән Кама гимназиясе. Альбина Вәлиева, Максим Липин, НТР яңалыклары. Яңалыклардан соң Рамазан мизгелләре тапшыру эфирга чыга. Әлеге проект изге айга багышлана. Хәзрәтләр мөселманнарны кызыксындырган сорауларга җавап бирәләр. Түбән Кама шәһәре һәм районы мәчетләрендә тәравих намазлары укыла. Җаваплы һәм изге гамәлгә яшьләр дә җәлеп ителә. Тәхвиз үзәгеннән 5 авылга Коръән укучылар беркетелгән. Мондый яңалыкка район халкы бик шат. Программа Түбән Кама мөхтәсибәте ярдәме белән әзерләнә. Ул җомга көннәрдә эфирга чыга. Аллаһу акбар. Безнең менә шунда мәхәлләдә йөргән барыбызга дагын булай аппарлар, үзебезнең татар малайлары шушылай үскәч, без бик шат, безнең дәвамыбыз була, значит. Авыл халкы моңа бик риза. Иртәгә Рамазан аеның 10нчы көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. Шимбә көнне кояш 6 сәгать 27 минутта чыга, сәхәр 4 сәгать 24 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 10 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан ае җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары mübarәк булсын. Сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Берегез дә ураза тоткан көнне гайбәт сөйләмәсен һәм тавышын күтәрмәсен. Берәрсе аның белән ызгышырга омтылса, ул мин уразада" дип әйтсен. Исегезгә төшерәм, безнең тапшыру кич 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.